смело иди к своей цели. Life is good. 2020 ел сәхнәгә Юрий Кашуба чыгам. Ул чакта илдә көннән-көн танылып баручы Life is Good оешмасы җитәкчеләренең берсе. Тамашачыларга яңа бизнес проект тәкъдим итә, янәсе миллионлаган акча эшләргә була. Моның өчен үз карамагыңа кешеләр җыярга гына кирәк. Мы уже третий год не можем вернуть свои кровные деньги. Әлмәттән Ханиповлар 2021 елда акчаларын торак кооперативына кертә. Алар соңрак кына белеп ала. Бу оешма Life is Good-ның бер тармагы була. Наш внук перенес операцию по удалению опухоли головного мозга. Безнең оныкның баш миеннән шиш алдылар. Катлаулы операция кичерде. Табиблар Кырымга күчәргә киңәш итте. Оларга тору өчен 2021 елда Казандагы фатирыбызны саттык. Продали в конце 2021 года, в декабре, квартиру в Казани. Гаиләнең күптәнге дусты Кара диңгез буенда торак сатып алырга ярдәм итәргә ышандыра. Ул торак кооперативында белгеч булып эшлим дигән. Анда керү өчен Ханиповларга яңа фатир бәясенең 3тән 1 өлешен кертергә тәкъдим итә. Ә калганын 10 ел процентсыз түләп барырга мөмкин дигән. Шуңа өстәп елына 40%-ка кадәр керем алачаксыз дип аңлата. Пенсионерлар ышана, фатирны да, машинаны да сатам. Кызлар да ярдәм иткән. Бергә 7 миллион сум акча җыеп шул танышка тапшырганнар. Клялся Богом. Ул барсы да яхшы була дип ант итте. Сез торак та аласыз, баланы дәваларга да акчагыз җитә диде. Ханиповлар акчаның кая китүен әле бүген дә аңламый. Диңгез ярында йорт та ала алмыйлар, Казанда да фатирсыз калалар. Мондый кыйссалар Татарстанда берничә булып чыга. Без үзләрен зыян күрүче дип санаган тагын берничә кеше белән аралаштык. Апа шулай эләкте инде минем 64 яшендә чирле бала белән, чирле малай белән квартира алам дип йөргәндә шулай акчасын тигеләр алып 30% белән процент бирәбез дип квартира рассрочкага бирәбез дип шулай алдылар. Ну мин әйтәсем килә, мин дә анда барып утырганда алар мине дә шулай алдадылар бит. Акчагызны бирегез 30% бирәбез. Менә шулай мәйтәм, сезнең лицензиягыз бармы соң мәйтәм? Сез акчаны мәйтәм касса белән ничек касса куяк сезнең кассагыз? Бер нәрсәләре юк ия. Бу проект башланып 4 ел узгач кына Россиянең Ичке эшләр министрлыгы хәбәреннән алар үзләренең финанс пирамидасына эләгүен аңлап ала. Жертвами подобных финансовых пирамид становятся люди преклонного возраста. Мондый финанс пирамидасы тоткынына күбрәк олы яшьтәгеләр эләгә. Аларның күбесе тиз ышанучан, мәгълүматны тикшереп карый белмиләр. 2021 елның ноябрендә Үзәк банк Life is Good оешмасы эшчәнлегендә финанс пирамида билгеләрен таба һәм аларны реестрга кертә. 2022 мартында Ичке эшләр министрлыгы тикшерә башлый. Ул вакытта Ханиповлар полициягә гариза яза. 10 мая 2023 года. 2023 елның 10 маенда Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы тикшерү бүлеге мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше ачты. Россиянең башка төбәкләрендә дә шундый хәлләр барлыгы ачыклана. Ичке эшләр министрлыгы мәгълүматы буенча бу пирамидага 18 меңгә якын кеше җәлеп ителгән. Санкт-Петербургта гына 221 кеше зыян күргән дип таныла. Сотрудниками Главного следственного управления Россия Ичке эшләр министрлыгының Санкт-Петербург шәһәре һәм Ленинград өлкәсе буенча баш идарәсе хезмәткәрләре җинаятьчел берлекне оештыруда шикләнүчеләргә, финанс пирамидасы һәм мошенниклык эшчәнлеге алып баручыларга 13 җинаять эше кузгатты. Алар 2014 елдан алып илнең берничә төбәгендә законсыз эш алып барган. Кыргылдарлар Life is Good бренды белән төрле оешмалар һәм филиаллар төзегән. Россия Ичке эшләр министрлыгы акча кертүчеләргә якынча 15 миллиард сум зыян килгән дип саный. Оешма эшчәнлегендә катнашкан дип саналучы 10 кеше кулга алынган. Башкаларын эзлиләр. Татарстаннан зыян күрүче дип әлегә берничә гаилә генә таныла, әмма аларның шиге юк. Безнең кебекләр дистәләгән булырга мөмкин диләр. Рүзәл Шарипов, Чулпан Касыймов, Рамил Шайдуллин, Яңа гасыр каналы.